Хәерле көн барыгызга да. Районда эпидемиологик хәл түбәндәгечә. Безнең атна арасында Кәскәй авылыннан Мухаметдиновлар гаиләсенең торагына сусар кереп, ул хуҗаны тешли һәм инде туры булмаган контакт белән ике кеше котыру авыруына каршы вакцинация ала. Сусар урысча ничек була ул? Куница. Куница. Пучы авылыннан 71 нче елгы хатын-кызда гепатит С авыруы теркәлде. Актаныш авылыннан 61 нче елгы пенсионерда пенсионер хатын-кызда эчәк авыруы теркәлде. Мари Сурсу авылында 1980 нче елгы ир-атта инфильтративный туберкулез, МБТ минус, таркалу стадиясендә һәм инде рецидив, аның алдан инде туберкулез авыруы булганнан соң, снимать ителгәннән соң кире ачыкланды. Очагта эпидемиягә каршы чаралар үткәрелде, заключительный дезинфекция үтте һәм эпидрасследование үткәрелә. Карт авылыннан 1990 нчы елгы ир-атта үлгәннән соң судмедэкспертиза нәтиҗәсе буенча метил спирты белән агулану очрагы теркәлде. Һәм инде бу безнең 2020 нче елга чыкканнан соң икенче очрак. Район буенча бу начар күрсәткеч булып тора. Һәм шуңа күрә әйтәсем килә, ассызыклап, авыл башлыклары һәр кеше нең нинди сулыш белән яшәвен сез ачык беләсез. Һәм инде бу инде фумфури сату шәхси йорттан нәтиҗәсе булып тора. Һәм инде. Нәрсә, нәрсә сату? Фумфурилар. Метил спирты отравлениесе. Бу беркемгә 23 тә әйтергә шуны. Әйе. Кибет киштәсендә сатылган аракыдан агулану түгел, ә именно шушының нәтиҗәсе. Һәм инде бу. Шатил Фирис, давай, бу барыбер безнең кала ул вопрос безнең районда. Давай, моның барыбер төбенә төшәргә кирәк барыбер. Әйдә. Болай гына калдыра торган түгел, Гүзәлия, сиңа да әйтәм, менә нәрсә, менә конкрет случай, әйдә. Или җинаять шашык, или нәрсә, әйдә, моның буенча болай калдыра торган түгел. Кеше үлгән, факт. Шуңа күрә Или не, Рамил Камилевич, сиңа да, сезгә дә мөрәҗәгать итәм мин. Бу менә бүген көндә иң борчыган мәсьәлә Актанышта. Менә шул балалар арасында гына килеп чыкмаса дип куркам, мин менә ялган аласың. Шуңа күрә әйдә моңа хәрәкәт итегез, төбенә төшәргә кирәк.